чекларга, паспортларга. Бүгенге көндә уже безгә список җыя башладык. Подмор дибез инде. Лабораториягә исследованиегә алып килә башладылар под материаллары. Шул шуның основаниесендә инде без умарталарны тикшерә, кортларны тикшерәбез, аларның чирләрен тикшерәбез и шул основаниедән без паспорт бирергә тиеш булабыз шушы умартачыларга. Но бу паспорт инде безнең дальнейшем бик кирәк ул бал сатканда да безнең хәзер Меркурий программасы бар дибез бит инде. Шушы Меркурий программасы аркылы безнең продукциябез, чыккан продукциябез кайдан чыккан, кемнән чыккан, кайсы вакытта чыккан и кайсы вакытта кайда сатыла икәнен белгетә инде бу Меркурий программасы. Бу дальше безнең район буенча инде язгы профилактик эшләр безнең бара районда. Бүгенге көндә башланды инде ул. Менә инде безнең частный терлекләрдә дә, хуҗалыкларда да, олы хуҗалыкларда да, олы хуҗалыкларда безнең урындагы врачлар профилактик эшләрне алып баралар. Частный терлекләрдә безнең УВПлар бар бит инде УВП районда. Шулар, шулар алып бара. Бүгенге көндә безнең башта беренче итеп без сибирский язва, гиподерматозга каршы, тагын имкарга каршы уколлар казап чыктык терлекләргә. Бу безнең оештырыла бушка бу уколлар терлекләргә. Ә менә хәзер бер-ике УВП безнең кереп китте кан алулар. Монда инде төп тәртибе кан алуның беренче көнне кан, кан алалар. Аннары туберкулинизациягә туберкулинизация ясала. Читке көнне дибез, ул көнне әнә шул туберкулинизациягә манту кебек тикшерәбез и шунда нодулярный дерматитка каршы укол казыйбыз. Монысы инде безнең түләмәле булып тора инде 500 сум. Моның инде бу профилактика оештырыла язын һәм көзен. Бу бу шушыннан әйтергә кирәк, шушы 5 250 сум инде бу язга, 250 сум көзгә. И әйтергә кирәк, моның дальнейшем шушы терлекләрне канга тикшертергә алып килгән кешеләр, акча түләгән кешеләргә азактан субсидияләр бирелә. Кире 300 сум дигән суммасы кире кайтарыла. Менә былтыр опыт итеп, башта каннарны алып, акчаларны җыеп, список белән акчаларны җыеп, тапшырылып, и теге авыл советлары белән берлектә безнең былтыр сәфәрдә пример итеп күрсәтергә була, халыкны җыеп, алар белән договорларны кире баштан тутырып, подписьләр, потому что безнең хәзер чек, чекларны, договорларны таратканда без андый нигә килдек инде, югалды безнең договорлар. Күпчелек кешеләр субсидиягә бик озак йөрергә туры килде. Шуңа без авыл советлары белән берлектә килешәбез, килешеп эшләргә дибез инде, әнә шул бергә җыеп кына договорларга подпись куеп, аларны бергә сдавать итәргә генә. И шунлыктан субсидияләр кайтарылырга. Тагын яңалык инде безнең районда элек үләксәлек базларына үләксәләрне илтәдерик. Ну инде кайсы бер кешеләрнең техникасы юк, үләксәне ничек илтергә белмичә йөридер, кемнедер көтәргә, кемнедер чакырырга. Монлыктан безнең районга техника кайтты. Именно шушы терлекләрне, үләксәләрне ташу, ташу өчен безгә безнең телефон номерыбыз бирелгән, авыл советларына әйтелгән. Монда әйтеп китәргә кирәк үзендә безнең телефон номеры 8950 665 98 97. Монда якшәмбегә карамастан да шушы номерга шалтыратып, безнең дежурныйлар бар. Шушы маллары үлгән икән, монда только Сыер, сарык, ат, дуңгыз булса дуңгыз, шушындый маллар гына керә, эт, песиләр керми. Шушы маллар үлә икән, безгә хәбәргә бирәсез дә, без безнең техника килеп алып, махсус бу терлекләрне алып китеп, безнең үзебезнең куелган урынга терлекләрне җыела, и шушы терлекләр безнең аннары Алабуга га переработкага ибәрелә. Авыл советына хәбәр итеп тормыйча, турыдан-туры сезгә. Мөмкин, авыл советына хәбәргә алай да бирергә мөмкин. Безнең дежурныйлар һәрвакыт иртәнге сигездән кичке бишкә хәтлек телефон эшләп тора. Терлекләрнең бернинди җеп белән дә бәйләмәве, колагында алкалар булмавы, төрелмәве, чиста салам булмавы, чиста терлек кенә булуы кирәк и. Бергәләп аңлашып эшләргә и. Менә берсе тулды, иртәгә без машина көтәбез инде килеп алуларын. Аны төяп җибәрәбез, аның урынына инде уже икенче бушны китереп куялар. Тиге шушыларын тагын тутырып, дезинфекцияләп, ясап җибәрергә тиеш булабыз инде.